Исәнмесез кызлар, күптән түгел генә сез Тамчы шоу интеллектуаль проектында катнаштыгыз. Әйдәгез шул турында сөйләшеп алыйк. Сәлам, Домин. Әйе, катнаштык, әйдә. Командагыз белән таныштырып үтегез әле. Безнең команданың исеме Галия Кышлылар. Безнең командада 3 кеше иде. Мин, Иделия һәм Камил. Нинди командага каршы уйнадыгыз? Безнең Зилә шәһәренең 2нче мәктәбе кошында уйнадык. Нәтиҗәдә очко ничә булды һәм кайсы команда җиңү яулады? Нәтиҗәдә очколар 8 иде, 13-кә 13 һәм 2 команда да беренче урынны яулады. Иң авыр тыелган сорау кайсы турда иде? Иң авыр сорау беренче турда 4 картинкадан Лутфулов Атаковның картинасын белергә кирәк һәм исемен. Киресенчә, иң җиңел дип тапкан бирем нинди иде? Иң җиңел бирем 4нче турда иде. Анда татарча сүзләрдә хәрефләр төшеп калган иде һәм шул хәрефләрне дөрес иттереп куярга кирәк иде. Капитан итеп кемне сайладыгыз? Без капитан итеп Олияны сайладык. Ул безнеңчә бөтен эшкә җитди карый. Биремнәр сезнең өчен авыр тыелдымы? Бик авыр түгел, ләкин кайберләре авыррак иде. Мондый төр бәйгеләрдә катнашканыгыз бар идеме? Әйе, бар иде. Без, мәсәлән, серле сандык, без татарча сөйләшәбез, проектларында катнашабыз. Сезнеңчә, мондый проектлар татар телен үстерүдә роль уйныймы? Әлбәттә, һәрбер кеше үзенең туган телен саклап калырга, аны үстерергә тиеш. Татар егет кызлар кайда яшәвенә карамастан татарча белергә тиешме? Әйе, чөнки үзеңнең телеңне белеп, онытмаенча яшәргә кирәк һәм төрле җирдә булсаң да, анда туган телең белән сөйләшергә кирәк, аралашырга. Әңгәмәгез өчен рәхмәт кызлар. Безнең дә рәхмәтебезне әйтеп үтәсебез килә. Үзебезнең әти-әниләребезгә, безне шу татар лицейына биргәннәре өчен, лицейның администрациясенә һәм әлбәттә инде ШНТВ телеканалына. Рәхмәт. Рәхмәт.